Быйыл апрель айында бүтін Россия халық санын алу булачак. Жан исәп. Гадәттә ул идән игә санаучылар йөрү нигезендә эшләнә. Быйыл интернет, компьютер ашада санау мөмкин булачак. Менә шул турыда Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков сөйли. Илгиз әфәнде, ничек теркәлергә, ничек үтәргәсең моны, әгәр дә мин теләсәм, җанисәпне компьютер аша үземне үзем санап, гаиләмне санап күрсәтергә теләсәм, мин эшне нидән башларга тиеш? Дөрестән дә бүгенге көндә мондый мөмкинлек бар. Тарихта беренче тапкыр Россия күләмендә халык санын алу интернет аркылы узачак. Бу кагаз вариант белән параллель рәвештә барачак, әмма киләчәктә ул цифрлы формат дәвам итәчәк. Шуңа күрә бүгенге көндә төп үзенчәлек нәрсәдә? Һәр кеше, һәр гражданин, әгәр дә халык санын үтәргә тели икән интернет аркылы, ул беренче чиратта госуслуги порталына мөрәҗәгать итәргә тиеш. Бүгенге көндә без һәрберебез мобиль кушымталар белән кулланабыз. Бүгенге көндә без һәрберебез мобиль кушымталарны нинди икәнен беләбез. Менә һәрбер кеше смартфоннар белән файдалана. Әгәр дә сез интернет аркылы халык санын алырга, алуда катнашасыгыз килә икән, сез үзегезнең смартфоныгызга госуслуги кушымтасын йөкләтергә тиешсез. Һәм инде махсус шушы госуслуги порталында булдырылган җан исәп разделына мөрәҗәгать итәргә тиешсез. Төгәлрәк мин аның турында соңрак сезгә аңлатып китәм. Шулай итеп, быел компьютер һәм интернет ярдәмендә үзебез гаиләбезне санау мөмкинлеге туган һәм шушы саналуга өйрәтергә сабакларны Илгиз Халиков Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары үткәрәчәк.